Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Бүгенге программада. Көтеп алган вакыйга. Агропоселок һәм Алсу микрорайоны сабыйлары өчен ак халатлар хезмәте якынайды. Киләчәккә нинди планнар корыла? Ут чыгу очраклары арткан. Зәйдә янгыннар шәхси секторларда теркәлгән. Белгечләр моның сәбәбен нидә күрә? Кешеләр кая югала? Аларны якыннары һәм Лиза алерт эзли. Бүгенге көнгә кадәр 7 кешенең кайда булуы билгеле түгел. Әлмәттә педиатр кабинеты үз ишекләрен ачты. Ул агропоселок һәм Алсу микрорайонында яшәүче кечкенә пациентлар өчен каралган. Табиблар нинди участокларда кабул итә башлады һәм бүлек тагын нинди хезмәтләр күрсәтәчәк? Яңа педиатрия бүлеге тәүге тапкыр октябрьнең 70 еллыгы урамында балалар авазы белән тулды. Аны ачу агропоселок һәм Алсу микрорайонында яшәүче гаиләләр өчен зур вакыйга булды. Моңа кадәр әниләргә медицина ярдәме сорап Тельман урамындагы балалар поликлиникасына 4 километр ара узып барга туры килгән. Сабыйны табибка күрсәтү өчен Алина Мөхәммәддиновага транспорт эзләргә туры килә. Балалы пассажирны һәр таксиста алмыйм, чөнки барлык машиналар да махсус утыргычлар белән җиһазландырылмаган. Шуңа күрә я тормыш иптәшен эштән көткән, яисә туганнарыннан ярдәм сорый торган булган. Хәзер исә медицина хезмәтләре якынайды. Әлегә табиб-педиатр офисында 12 һәм 33 2 участокына ачылган. Алга таба анда тагын 2 кабинет булдырылачак. Табиблар иртәнге сәгать 8-дән көндезге 1-гә кадәр кабул итәләр. Өстәвенә яңа бүлектә прививкаларның барлык төрләрен дә ясарга була. Киләчәктә башка медицина хезмәтләрен дә күрсәтү планлаштырыла. Также здесь можно будет сдать анализы. Монда шулай ук кайбер тикшерүләр өчен анализлар ясатырга һәм консультатив ярдәм алырга мөмкин. Шулай ук биредә тор белгечләрнең күчмә эше оештырылачак. Здесь будет выездная работа узких специалистов. Медицина учреждениесе турында тулырак мәгълүматны балалар хастаханәсенең социаль җитәрләрендәге рәсми битләрендә табарга мөмкин. Педиатрия бүлеге узган елның җәеннән сәламәтлек саклау илкүләм проекты кысаларында төзелде. Шул ук бинаның икенче ягында якын киләчәктә гомуми табиблык практикасы үзәге эшли башлаячак. Анда өлкәннәрне кабул итү күз уңында тотыла. Ел башыннан янгын сүндерүчеләр Зәй районы территориясендә 7 янгын очрагы теркәгән. Соңгысында муенчага ут капкан. Башта хуҗалар ялкын белән үзләре көрәшкән. Төтен исеннән хәлләре бетә башлагач, белгечләрне чакырткан. Безнең иҗат төркеме вакыйга урынында булды. Гагарин урамындагы бер йортның хуҗалары өчен муенча ягу теләге чак кына фаҗигага китермичә калган. Мичкә ягып җибәрү белән үк ут кабынып китә. Башта без янгынны үзебез сүндерергә тырыштык, су сиптек, ләкин ялкын артагына барды. Төтен исеннән хәл бетә башлагач, янгын сүндерүчеләрне чакырттык. Я уж вызвала пожар. Хуҗабикә ут башка корылмаларга күчеп, күрше йортларны да харап итәр дип курыккан. Янгын сүндерүчеләр урынга бик тиз килеп җитә. Янгынны сүндергәч, корылмаларны сүтәргә дә киришкәннәр. Бу мәҗбүри эшләр, югыйсә бүрәнәләрдә калган ут чаткылары бер мизгелдә зур янгынга әверелә ала. Әлеге янгын турында хәбәр белгечләргә 16 гыйнварда килә. Бу инде Зәй районы территориясендә ел башыннан теркәлгән 6-нчы янгын. Узган ел шушы ук чорда 2 генә янгын булган. Все пожары произошли в частном жилом секторе. Барлык янгыннар да шәхси торак секторда теркәлгән. Шәһәр һәм район халкыннан җылылык приборлары һәм мичләр, шулай ук электр чыбыклары торышына игътибар итүләрен сорыйбыз. А также электрохозяйство. Белгечләр әйтүенчә, янгыннарның төп сәбәпләренең берсе көчле салкыннар санала. Узган ел нәтиҗәләре буенча дәүләт автоинспекциясе статистикасына каршы як полосага чыгарга яратучы 800 машина өртүчелеккән. Алар 14 үлем һәм 47 җәрәхәт алу белән тәмамланган 28 авария китергәннәр. 2022 елның декабрь ахырында район автоинспекторлары каршы як полоса дип исемләгән чара үткәрде. Ул 2023 елның башында да дәвам итте. Тиматик рейдта безнең иҗат төркемендә булып кайтты. До пешеходного перехода там наверху знак стоит, обгон запрещен, потом далее дублирующий знак стоит. Не увидел, наверное. Әлеге сөйләшүләргә кадәр булган вакыйгалар безнең камера объективына эләккән. Ак Солярис йөртүче әкрен генә барган йөк машинасын узып китәргә була. Юл билгесе машина йөртүчене күрәсең туктатмаган. Статья 25.1 КОАП РФ. Лицо, в отношении которого ведется дело об административных правонарушениях, вправе знакомиться со всеми материалами дела, писать отвод ходатайства и пользоваться помощью защитника. Понятно? Инспектор машина йөртүчегә ел йөрү кагыйдәсен бозган өчен 5000 сум штраф яза. Узган елда район автоинспекторлары гомуми алганда хокук бузучыларны 4 миллион 5 мең сумлык штрафларга тарткан.
В соответствии с правилом дорожного движения. Кагыйда буенча узып китәргә җыенучы маневрны башкарыр алдыннан җитәрлек ара булуына, хәрәкәт өчен куркыныч тудырмаячагына һәм башка юл хәрәкәтендә катнашучыларга кумаучаламаячагына инанырга тиеш. Дорожного движения. Каршы полоса рейды өчен юл тәртибе сакчылары нигездә шәһәр читендәге трассаларны сайлыйлар. Анда машина йөртүчеләр арасында башкаларны узып китәргә теләүчеләр күбрәк, өстәвенә тизлек тә югары. Шушы ике шарт тиз арада фаҗига белән тәмамланырга мөмкин. Знаете, да? Что нельзя гонять. Значит, там нет, не заметил просто. Икенче очракта кадрга эләккән. Монда да машина йөртүчем әкрен баручыларны узып, вакытын саклап калырга булган. Ләкин бу очракта машина йөртүчегә таныклыксыз калу куркынычы яный. Чөнки ир-ат 1 ел эчендә тиешсез урында инде икенче тапкыр узып киткән. Вы не согласны? Ну, а можем будет отправить вот Нет, по месту, по месту рассматривается. Почему по месту? Потому что вы совершили здесь. Узган ел Әлмәт юлларында 14 кешенең гомере өзелгән һәм 47 кеше зыян күргән. Булар барысы да дөрес булмаган урында машиналарны узып китү нәтиҗәсе. 2022 ел эчендә Лиза Алерт отряды Татарстанда югалган кешеләрне эзләү буенча 700-дән артык гариза кабул иткән. Аларның 40-ка якыны әлегә табылмаган. Волонтерлар узган елгы эшчәнлекләрдә йомык ясады. Республиканың көньяк-көнчыгыш районнары буенча нинди саннар күзәтелә? Тулырак киләсе материалда. Көн сайын диярлек Лиза Алерт эзләү отряды төркемендә яңа ориентировкалар барлыкка килә. Кызгылт сары рамкадагы листовкалардан югалган кешеләр карап тора. Төрле йөзләр, югалу урыннары, тарих һәм билгеләре. Алар белән волонтерлар шөгыльләнә. 2022 елда Лиза Алерт отряды табигатьтә һәм шәһәр эчендә кешеләрне эзләү өчен 764 гариза алган. Бу Татарстан буенча гомуми статистика. Республиканың көньяк-көнчыгышында 62 кеше теркәлгән. Аларны эзләү белән җирле волонтерлар шөгыльләнә. Из них найдены. Шуларның 51-е исән, 4-се үле килеш табылган. 7 кеше буенча бүгенге көнгә кадәр хәбәр юк. Әлеге 7 кеше арасында Әлмәт районыннан 72 яшьлек Евгений Тирский да бар. Югалган урыны Оренбург өлкәсенең Дымка бисәсе танала. Нәкъ менә шунда аны соңгы тапкыр күргәннәр. Пенсионерны 2022 елның 25 июньнән бирле эзлиләр. Иратның күзләре начар күрә, ул инвалид. Үзе белән кулдан ясалган агач таягы да булган. Әлмәт районында яшәүче Айгиз Хәбибуллин узган елның 20 маенда яр чалда юкка чыккан. 32 яшьлек иратның нинди киемдә булуы билгеле түгел. Буе 157 см, ябык гәүдәле, чәчләре һәм күзләре кыңгырт. Из общего количества заявок. Гаризаларның гомуми саны буенча без аларның районнарга ничек бүленүе турында сөйли алабыз. Мәсәлән, Әлмәт районына 15, Азнакайга 7 гариза туры килә. Азнакаевский 7. Әлмәт гаризалары арасында Альберт Мусин да бар. Ул 20 августтан бирле элемтәгә чыкмый. Югалган урыным Түбән Кама районының Кама аланы бистәсе. Узган елның 21 декабрьнән Юрий Салимановның да кайда икәнне билгеле түгел. 46 яшьлек иратның буе 160 см, уртача гәүдәле, чәчләре һәм күзләре кыңгырт төстә. Иң күп югалган кешеләр Бөгелмә районында теркәлгән. Лиза Алерт отряды 27 мөрәҗәгать кабул иткән. 16 яшьлек Зарина Галимова һаман да табылмаган. Аны эзләү берничә тапкыр яңартылган, ләкин әлегә нәтиҗәсез. Азнакайда 22 елда 7 кеше югалган. Айнур Асылгараев бүгенге көнгә кадәр табылмаган. 23 яшьлек егет 22 декабрьдә юкка чыккан. Кара куртка, соры кофта, куе соры джинсы, кара кроссовкалар һәм кара башлык кигән булган. Леногорск районында отряд волонтерлары 5 гариза буенча ориентировкалар җибәрү һәм ябыштыру белән шөгыльләнгән. Табылмаганнар арасында Нурия Миннегареева да бар. 62 яшьлек хатын-кыз 2022 елның 27 октябрендә юкка чыккан. Сарман районында шундый гаризалар 5, Баулы районында 2 һәм Ютазы районында 1 теркәлгән. Эзләүчеләр сүзләренчә, кеше югалып байтак вакыт узгач та табылган очраклар бик еш була. Шуңа күрә әлеге кешеләрне күрергә мөмкин булган һәркемгә мөрәҗәгать итәләр. Фотоларга игътибар итсәгез иде, бәлки кемдер таныш тыйлыр. Мәгълүматны тәүлек буе Лиза Алерт отрядының кайнар линиясе аша тапшырырга мөмкин. Киләсе сюжетыбыз герое бакча эшләренә ел әйләнәсе туктап тормый. Бүгенге көндә дә хуҗабикә өендә бик күп төрле үсентеләр утыртып куйган. Кыярлары өлгергә, лимоннар чәчкәгә бөрелгән. Бакчачы белән Индир Сайфуллин танышып кайтты. Менә мондый җиргә субстрат дип әйтелә ул. Ул лучше әйбәт, җиңел дә, улы савыт белән сатып алам мин аны. Яз көне үсентеләр утырту өчен иң яхшысы кибеттән алган әзер туфрак ди Ләйлә Шайдуллина. Тик әле аңа да кайбер өстәмәләр кушарга кирәк. Әзрәк су кушкачтын, әзрәк объемы арта. Әйтер булгатабыз. Мин инде кул белән эшләргә яратам. Аңарга менә специально алам агробалт дигән әйбер. Ул
Үсемлекләргә тамырларына үсергә җиңелрәк була. Бакчачыларның иң җаваплы мәле ул утыртылачак орлыкларның сыйфатлы һәм безнең яктырышына яраклылары. Ләйлә Шайдуллина тәҗрибәсе буенча иң яхшысы ул үзең әзерләгән орлыклар. Башта мин утыртам теплицага февраль айында, бер 60 төп минем менә 8 метрлы теплицам помидорныкы гына бар. Аннан тыш өчен инде мин март башында утыртам. Уңган хуҗабикә ел саен кышкы чорда да иш артларында яшел тәмләткечләр кыяр үстерә. Быел хәтта кабачки да утыртып караган. Җылылык, дымлылык җитәрлек булган чиракта барлык үсемлекләрне дә үстереп була ди ул. Икенче ел инде кыяр утыртам, үстерәм. Шул өйдә дә үсә, ул теплицада да үсә. Менә бер-ике атнадан ала бирсә кыяр да ашарбыз инде. Менә банан була, кызык өчен генә утырткан, менә нәрсә булыр? Ничек үсер? Аңарга, конечно, тәрбия кирәк. Әле ансын алаяк белеп бетермәйбез әле. Көтәбез инде. Может, чәчкә атып банан да ашарбыз. Менә кышкы бакчамда минем тагын лимон да үсеп утыра. Ул лимон чәчкә атырга җыена. Уңган бакчачы һәр вакыт алга карап эш итә. Көздән үк чис тартып, юып куйган теплицаларда язгы утырту эшләренә әзер. Туфрак йомшак һәм уңдырышлы булсын өчен теплица эчендәге түтәлләргә кар кертеп салу отышлы. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.